Яңалыкларны сөйләгәнче, үзен яңалык яса дисәләр дә, яңалыклар җиткереп торучы булырга тиеш. Татмус ТВ телеканалында татар шоу-бизнесын яктырта торган шоу-біз тапшыруы. Аны мин Гүзәл Әхмәдиева алып барам. Бүгенге чыгарылышта Ландыш Нигъмәтҗанованың яшь булып калу серләрен, Диана Тәҗетдинованың яңа һөнәрен, Әнвәр Нургалиевның хастаханәдә ни эшләп йөрүен белербез. Шулай ук традиция буенча TMTV Production'нан яңа клип һәм Дамир Зиннатуллинның Рифат Зарипов белән җанлы әңгәмәсен карарбыз. Димәк, башладык. Ландыш Нигъмәтҗанова үзенең яшь булып калу сырын шиште. Бит тиресе яшь килеш саклансын өчен массаж ясарга кирәк икән. Ландыш бу хакта үзенең Instagram профилендә белдерде. Җырчы үз битенә массаж ясавын видеога төшергән. Бит тиресе яхшы саклансын өчен моннан да яхшы әйбер юк. Массаж ясагач, бит тартырып куйган шикелле була. Мимик сызык югала дип язган Ландыш. Әмма яшь булып калуның мондый ысулы бөтен кешегә дә килешмәскә мөмкин. Шуңа күрә массаж ясар алдыннан Ландыш белгеч белән киңәшләшергә тәкъдим итә. Кояш чыкмый икән төрле якта, чыга бары ул бер як тарафка. Югарнытмый икән йөрәгеңне, чынлап торып, әгәр ул яратса, онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны, оныталмый икән шул йөрәк, онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны, оныталмый икән шул йөрәк. Җырчы Татмус ТВ телеканалында яшьлек тавышы тапшыруын алып баручы Диана Тәҗетдинова яңа һөнәр үзләштергән. Татар эстрадасының эпатаж җырчысы квадроцикл ярдәмендә кар чистарта башлаган. Шәһәр читендә яшәгәч, кар яуган сайын үзеңә керергә кирәк. Шуңа квадроцикл сатып алдым. Эштә эшлим, рәхәтләнеп квадроциклда йөртәм. Хәзер кар яуган көтеп алам дип уртаклашты җырчы. Диана белдерүенчә, матурлык салоннары, төрле спа процедуралар аныкы түгел. Җырчы кызга техника белән идарә итү, тизлекне тою күпкә кызыграк. Диана үзенең квадроциклында Татмус ТВ телеканалы билгесен дә беркетеп куйган. Шулай итеп, хәзер телеканалыбызда Диана исемле алып баручы гына түгел, оста квадроцикл йөртүче дә бар. Булай барса, Диана яшьлек тавышын алып барырга да квадроциклында килмәс микән? Yazmışım benim aldımda, indi sınavlar koyarsın tağın, көңіл түренede neler yatkanın, nişik itipler anlatayım canım. Yalğız da tügel, barlı da tügel, hisler bulsa da мәхәббәт түгел, юллар бер булса да, уйлар аерылса да, атлар без менә шулай икәүгә. Татар эстрадасының Стас Михайлова, Әнвәр Нургалиев хастаханәдә дәвалана. Юк, дуслар, борчылырга кирәкми. Җырчы белән бар да яхшы. Әнвәргә бераз салкын тиеп кенә киткән. Җырчыны укол һәм дарулардан бигрәк якты йөз белән дәвалаганнар. Уколларга караганда шәфкать туташлары һәм табибларның җылы сүзләре якты йөзләре ныграк килеште. Яңашәдә яхшы кешеләр булса, барысы да яхшы була, дип язып куйган җырчы үзенең Instagram профилендә. Гастрольләр дип сәламәтлек турында онытырга ярамый. Эстраданың хисле җырчысына тизрәк терелеп бетүен һәм башка авырмавын телибез. Үтсәдә еллар тезелеп сафкан, йөрәк һаманда сине ярата. Атларда йөрми, хәбәрең килми, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята. Йөрәк һаманда сине ярата.
İki arada tiren kar yatan yürek komanda seni yaratan. Әнвәр Нургалиевка шул исәптән дә безгә ширләп китүдән курыкмасак та була. Чөнки ышанычлы, без белгән табиблар инде үсеп килә. Сүзем җырчы Илмира Нагыймованың улы Камил турында. Шушы көннәрдә интернетта Камилнең табиб булып уйнаган видеосы барлыкка килде. Мин больниц. Сен больниц? Әйе. А нишлейсің сен больниста? Язам. Нәрсе язасың? Сезне. Камилнең инстаграмында үз профиле, аның инде 8 меңнән артык язылучысы бар. Әлеге профильнең нигә ясалуын һәм аны кем алып баруын Камилнең әнисе җырчы Илмира Нагыймовадан сорадык. Баштарак үземнең аккаунтка кертәдерем видеоларынан ара теге кеше бик күп кенә яза башлады. Илмира Нагыймова үзенең улы белән инстаграмын раскручивать итә дип, аннары ничектер үзенә бер аккаунт идея килде дә, үзенә бер аккаунт ачтым да, хәзер инде андый сораулар юк бит. Бала чагым еллар агымында җилләр кебек сизенми узды. Синең янда мин һаман да сабый, әткәем синең бәләкәй кызың. Зинира һәм Ризат Рамазановлар дөрес туклануга күчкән. Җырлы гаилә хәзер кичке 6-дан соң ашамый һәм боткаларга өстенлек бирә икән. Гастроль тормышы үзен сиздерә. Бераз сәламәтлеккә игътибар биреп алырга булдык, дип сөйләде җырлы гаилә. Ризат фитнеска да йөри икән. Күп эстрада йолдызларын спортка тарткан Әсхәт Дебершатырның укучылары арасында хәзер Ризат та бар. Көн аралаш иртәнге 6-дан 8-гә Әсхәт Дебершатырда Дебершатыр килә. Аның белән килешү дә төзедек. Ул безгә фигура ясый, ә без аның юбилеен уздырачакбыз, дип килде Ризат. Башлап җибәргән әлеге яхшы гадәтләрендә Рамазановларга уңышлар телибез. Сәламәт тәндә, сәламәт акыл. Иркәли чәчләремне җилмәләсин микән? Уян бәгърем, уян диеп, эндәшүшем син иртән. Безнең иртә без башлана, тәмле шәй һәм кыймактан. Бүген дә сине йокыңнан кыймак исе уяткан. Җаным дибез исемнәрне, онытып без күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер тәтите үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне, онытып без күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер тәтите үпкәннән. Шоу без тапшыруның күркәм традициясына да килеп җиттек. Бу урында без сезгә татар эстрадасының иң яңа клибын тәкъдим итәбез. Гөлнара Тимирҗанованың Ташланма кочагыңа клибын бергәләп карыйк. Көтсә дә ул көнне-төне
айынан клипны TMTV Production төшергән. Зәйнәп Фәрхетдинова, Элвин Грей, Алсу Азатфазлыевлар, Шәшкә, Рөстәм Асаев кебек җырчыларга клиплар төшергән TMTV Production синнән дә йылдыз ясарга мөмкин. Әгәр сиңа шә музыкаль клип кирәк икән, курыкмыйча безгә кил. TMTV Production-ны сайлап, ялгышмассың. Сиңа шәп музыкаль клип кирәкме? Татмус ТВ Production татар шоу-бизнесында сыйфатлы клиплар җитештерү буенча лидерларның берсе. Бары тик Татмус ТВ Production төшергән клиплар өчен Татмус ТВ телеканалында бер ай ротация һәм шоу-биз тапшыруында премьера бүләккә. Белешмәләр өчен телефон 567 13 32. Шоу-биз тапшыруының алыштыргысыз корреспонденты Дамир Зиннатуллин популяр җырчы һәм алып баручы Рифат Зарипов белән әңгәмә корган. Рифат Зарипов җырлавы тапшыруын алып бару өчен нинди шартлар куйган? Җырчының гонорары күпме? Рифатны тормыш иптәше кемгә көнли? Салават Фәтхетдинов Рифатның клибында төшергә ничек ризалык биргән? Әлеге һәм башка сорауларга җаваплар алдагы минутларда. Репортажны бергәләп карыйбыз. Сәлам дуслар, шоу-биз командасы бүген Татмус ТВ телеканалының иң рейтинглы тапшыруларының берсе җырлавы тапшыруында кунакта. Җырлавы тапшыруның алып баручысы популяр артист Рифат Зарипов белән аралашып, кызыклы моментларны без сезгә күрсәтербез. Берничә мизгелдән инде синең тапшыру башланып китәчәк. Гомумән әзерлекләр ничек икән? Бизәнгәнеңне күрәм. Инде телевидение варианты булганда әлбәттә бизәндерәләр, ансы сүздә юк, ансы синнән дә миннән дә тормый. Син үзеңне дә шулай ук бизәп чыгаралар. Шуңа күрә бой бер инде җырлау ки бер ел эшлибез бит инде бу эшне. Һәм монда курку каушаулар югалды бетте. Ялгышмыйча, буталмыйча эшләп кенә чыгарга. Карап торам, дөрестән дә синдә дулкынлану хисе, каушау хисе юк. Ничә тапшырудан соң әлеге хисләр югалды икән, бетте. Яисә бармы икән ул ничек булса? Башланып китер алдыннан барыбер фикер чуалмасын иде, әйтәсе сүз буталмасын иде, ялгышмасаң әйбәтрәк дигән фикерләр үтә инде йөгереп. Каушау, курку бетте инде ул бер 3-4 съемкадан соң ул курку каушау да бар иде. Ничек икәнен белмисең баштан. Мин Фирдус алып барганда да бик игътибар белән караган да юк, өстән генә җырлау ки бара шулай гына, булай гына. Асылын аңламый идем, монда нишләргә кирәк, нәрсә эшләтергә, анардан соң уеннар да үзгәрде. Ничегрәк икән. Хәзер инде аңлашылды. Хәзер мин генә түгел, тамашачылар да белә аның нинди турдан нәрсә эшләгәннәр, беренче тур, нәрсә турында, икенче тур, өченче, дүртенче тур. Әмма ләкин җырлау кида менә Алла берсе яңа сезоннан яңа уеннар, яңа кагыйдәләр кертеп, яңа форматта, яңа стильдә эшләргә дигән планнар бар. Шуңа күрә гел бер әйбер генә тоже банальностька әйләнеп кала. Әйтеп уздың, Фирдустан соң алып бара башладың. Әлеге тәкъдимне ишеткәч, зак уйладыңмы? Тиз ризалаштыңмы? Ничегрәк булды? Лилия шалтыратып чакырды, сөйләшергә Рифат дип. Лилия белән сөйләштек тә, минем гастрольләр бит шулай ук аена 25-шәр, 26-шәр беренчедән минем бахыт булмаячак. Лилия әйтә, җайларбыз, сөйләшебез, әйдә дигәч, шул бер айлар чамасы мин уйлаганмындыр. Бергә уртак фикергә килдек тә, шушы әйберне эшли башладык. Фирдустан соң эшләү ничегрәк менә? Ул бит инде сүзләр дә барлыкка килә, үзеңә дә ничегрәк булды? Минем өчен проблема булмады ул. Мин бит инде теге җырлау кагына беренче килеп кермәдем сәхнәгә. Мин 2005 елдан бирле сәхнәдә алып баручы булып та, юморист булып та, шаярып та, биеп та, җырлап та йөргән кеше. Беренче мин тыйнмада шулай ук 2 ел эшләгән кеше бит инде җомга кешеләре белән миңа ул җиңел булды, җайлы булды. Үземнең эшне дәвам иткән шикелле генә, Аллага шөкер. Рәхәтләнеп эшләгән эшегездән ләззәт алып торыгыз. Калганы без үзебез эшлибез. Менә җырлау дигәндән, гомумән синең иҗатыңа ул зур йогынты ясыйдыр, әйме? Кайсы якларда сизелә ул? Сине таныйлар, менә әнә килә җырлау алып баручысы дип, яисә башка төрле, башка яктан ачамы сине? Җырлау концертларда килеп әйтәләр, җырлау карыйбыз, бик күңелле, бик кызык. Кай вакытта килеп әйтәләр, бик дөрес баллар куймыйсыз, ана теге малай бик әйбәт җырлаган иде, ул җиңелде. Монда бит ул гына түгел, монда уеннарда беренче турдан баллар җыярга кирәк. Теге җырлау да матур җырларга мөмкинсең, әмма ләкин сорауларга җавапны тулаем бирә алмасаң,
җырлап кына балалар алга китеп булмый. Шуңа күрә шундый тәнкыйтьләр дә ишеткәләдек инде. Җырлау икән әйтүчләр бар. Татарстан да йөргәндә дә, Башкортстанда йөргәндә дә, Башкортстанны да бик яратып көтеп алып карый торган тапшыру икән бу. Авыр тәнкыйтьләрне, яманлый торган тәнкыйтьләрне ничегрәк кабул итәсең? Тәнкыйтьне беренчедән кем ясый бит әле? Тәнкыйтьне синнән теге ничек дип әйтим инде, югарырак, дәрәҗәлерәк, шушы өлкәне, шушы сәнгатьне, шушы нине аңлый торган берәр остаз, берәр коллега әйтә икән, анаңларга була урамда үтеп барганда, "Бу син дөрес эшләмисең" дип әйтү, ул инде җилләнкерә җирбүләк китә дигән шикелле. Мин берсенә дә бер тәнкыйтькә дә теге ачу белән дә карамыйм, үпкә белән дә карамыйм, барсында үзем аша үткәрәм, кирәкле тәнкыйтьләрне. Кирәкмәгән тәнкыйтьләргә бик игътибар итеп тормыйм инде. Мин ярар, әйе, шулай итәрбез дим дә бетте. Катнашучыларга балларны син үзең бирәсең. Әйтеп үзең кайсы бирләре балларны дөрес куймыйсың дисең, дип әйтәләр сиңа, әйме? Ришвәт дип әйтикме соң инде, яисә таныш белешләрең булса, балларны кушыбрак җибәрәсеңме? Андый мизгилләр булгалыймы? Үзеңнең кешеләрне яклыйсыңмы? Юк инде, монда минем кешеләр юк, монда барысы да безнең кешеләр, үзебезнекеләр, үзебезнең милләт халкы катнаша. Балларны бит мин истәмим, балларны кемдер җавап бирә, шуларга бал истәлә. Менә беренче турда экран белән уйныйбыз. Экранда шәхесләр пайда була. Аларны таныйсың икән, кулыңны күтәрдең, аңлаттың, мин җавабын әйтәм икән, 10 балны аласың. Икенче турда көй тыңлыйсың, көйне беләсең, исемен башкарышын әйтәсең, 10 бал аласың. Әйтә алмыйсың икән, җырлагач, җырлаганнан соң үзеңнең әзерләгән җырыңны анарга караоке аппараты үзе баллар бирә. Гадәттәгечә менә өйләребездә нинди караоке аппаратлары бар, җырлап бәя чыгара бит, урыс җырларында, татар җырларында нәкъ шундый ук аппарат тора монда да. Синең дөрес матур нотага туры китереп җырлаган кара бәя бирә. Менә 1-2 3нче турларда баллар ала алмыйлар да, аннан җырлаучылары әйбәтрәк була теге җавап биргән кешеләргә караганда. Ишунардан чыгып әйтәләр миңа, менә тегесе әйбәт җырлады, ә ана тегесе җиңде дип. Тегесенең бәлки җырлавы начаррак булгандыр инде. Шуны әйтәләр инде алар миңа. Мин монда бал берсенә дә бирәм. Минем мөмкинчелегем бар, нинди дә булса җырлаудан да кала, яки активрак икән, яки үстәмә берәр кызыграк безнең җырлау китапшыруына тагы да ямисти икән, минем мөмкинчелек бар, 1 бал истәргә һәрберсенә. Бу кагыйдә белән инде. Бу кагыйдә белән. Иң истә калган тапшыруларның берсе, хәтердә калган, иң кызыгы. Үзеңә дә рәхәт булды, тамашачылар, катнашучылар да шундый рәхәт иде. Кайсы иде икән? Беренче без бит җырчылар җыелган җирдән иң беренче Лилия чакырды да шулай шунда төшергән идек. Анда иң беренче шап киткән миңа, шуннан соң җырлауга килеп кушылдым. Иң шаганы, иң кызык булганы ниләр белән булды. Шундый откровенный, ачык, рәхәтләнеп, винаристлар белән, винарис килгән, син килгән вакытлар менә каян инде үзебез булган теге артистлар булганрак җир булса, алар бит сүзгә, кесәгә керә торган кешеләр түгел, рәхәтләнеп, аралашып, сөйләшеп, менә артистлар булган җир кызык инде. Ну, монда килгәннәр берсендә мин теге начар дип әйтмәсәм, алар барсы да үзенчәлекле, кайыр вакытта көтмәгән, уйламаган белән тыныч кына утырган егетләр дә монда ачылып китәләр, рәхәтләнеп сөйләшәләр, көлешәләр. Өметлеләр күпме? Менә кайсы бирләре бик талантлы, ләкин теләк сизелми. Кайсы бирләре таланты әзрәк, ләкин менә әрсезләр. Менә бездән әз генә яшәрәкләр, бәлки безнең буындыр да, каяндыр кемдер китереп биргәнен көтәбез. Менә кемдер килеп ототар да, менә улым сиңа шушы җыр, менә кызым сиңа шушындый костюм, менә сиңа шушылай итәбез, сиңа булай итәбез, шулай эшлибез дә, сиңа халык җыябыз да, син концертны куясың да, менә сиңа акча бирәбез. Шушы әйберне көтеп утыра 80-90% җырчы булырга да, сәхнәдә эшлим дип теләгән җырчы егетләр, кызлар. Алардан сорасаң, нинди җырың бар? Әле җырым юк әле минем. Каян көтәсең ул җырны? Кем китереп бирергә тиеш сиңа җыр? Эзлән, тап, бар. Әгәр син артист булырга телисең икән, bütün максатлар бар. Бүгенге көндә бигрәк тә шул ук TMT Production белән клиплар төшертеп була, ротациялар биреп торалар, радиолар эшләп тора. Әлбәттә, беренче чиратта акча кирәк. Анда барып терәлә. Акчасыз бернәрсә эшләй алмыйсың. Җырны сатып алмыйсың, һәрберсе бәйләнгән. Җырын акча тора, аранжировка акча тора, ротациясе акча тора, клип акча тора, костюмнар акча тора. Но шушы юлны сайдысың икән, барыбер инде булса юлларын табарга кирәк инде. Көтеп утырып кына булмый. Мин яшьләргә шуны әйтәсе килә. Кемдер китереп бирер дә, кемдер булыр да, шуннан соң популярлашып китерме дип, үзең тырышмыйчы, үзең эзләмичә, үзең тапмыйчы булмый. Но менә мондый талантта эзләнеп табылып, теге әрсезлек тә бөтен артистка да хас әйбер түгел. Син үзеңне шундый әрсез, талантлы итеп саныйсыңмы?
Каядыр әрсезлек тә бардыр, каядыр йомшаклык та бардыр. Ул инде теге без әйтәбез, инде без күргән әйтәбез, менә шулай әйтсәң булай була, булай әйтсәң тегеләй була дип. Ул беренчедән язмыш, икенчедән Аллаһ Тәгаләнең бүләге. Ничек кенә теләсәң дә, ничек кенә менә никадәр генә җырчы буласың килсә дә, Аллаһ Тәгалә сиңа бирмәсә, шул юлыңны чыгармаса, тамашачыларны яраттырта алмасаң, аларның күңелләренә салмаса, улай бер булмый. Менә анысы сатып алына торган әйбер түгел. Эшең күп, эшлисең, концертларда йөрисең. Эшләгән акчаның ничә проценты алдагы җырларга, яза торган җырларга, клипларга ничә проценты китә икән? Эшләгән акчаның күп проценты китә. Процентлап санап отырган юк мин аны күпмесе китә икән дип. Менә әйтәм бит, бер җыр без программада елда яңа бер 15-13 яңа җыр эшләтәбез. Җырлыйбыз. Эшләтәбез ел саен бер 20-25 җыр. Аның бит кирәкмәгәне төшеп кала, атканы кала. Аны каян беләсең? Бу җыр әйбәт була, бу җыр начар була дип. Аны әлдә тамашачыларга чыгып җырлап, тикшереп карамыйсың, сөйләп карамыйсың, ул атмый. Белмисең ул әйберне. Бер җыр кимендә 15 мең тора, аранжировкасы 15 мең тора. Менә сиңа уже бер җырга 30 мең китә. Аппаратура алмаштырган. Аппаратуралар, утлар, костюмнар, бик күп инде, бик күп Дамир. Аны инде теге миндә генә түгел, бөтен артистлар шулай ук эшләп тора, шулай ук чыгарып торалар. Чыгармыйча керем булмый. Менә кайсы бер артистлар акча эшләү максатыннан җиңел кәсеп дип эшли торганнары бар. Син үзеңне андый рәткә кертә аласыңмы? Мин беренче иҗат итеп башлаганда, эшли башлаганда үзебезгә төркем булдырып, минем уйда бер нинди акча да юк, мин менә шушы үземнең эшемне тамашалашырга җиткерә алырмын микән, мин кирәк булырмын микән, мин булдыра алырмын микән, бу үземнең бала чактагы куелган максатыма әкрен генә тәпиләп, һәрбер баскычын атлап, һәрбер баскычына басып, киң итеп атламыйча, матур гына, тыныч кына шушы юлдан барабыз. Аллага шөкер, әлхәмдүлилләh дип әйтәсе килә. Акча беренче урында булырга тиеш түгел. Акча беренче урында була икән, син уже фанат итә башлыйсың, акча белән саташа башлыйсың. Акча ул бездә генә түгел, әллә кемнәрне бутый. Беренче урында иҗатка кергәнсең икән, сәнгать, миңа Салават абый әйткәни, син улым бу елны үзеңә аерым сайлыйсың. Син беләсеңме, суткада 24 сәгать, син шуның 25 сәгатен иҗатка багышларга тиешсең дип. Битем Салават абый суткада 24 сәгать бит. Менә синдә уже хата бар инде дип. Менә шушы әйберләрне үтү, шушы әйберләрне аңлау, минем устазларым бик көчле булды. Хәзердә устазларым, хәзердә мин алар белән аралашып, аларның киңәшләрен, аларның хәйр-фатихаларын алып торам. Шуңа күрә миңа юлны күрсәтүче шәхесләрем, устазларым бик көчле шәхесләр. Алар һәрберсе дә татар сәнгатенә, татар эстрадасына зур нигез салган шәхесләр инде. Аларның барлык тамашачылар да ярата, белә, аңлый. Татмус ТВ Production белән төшергән клипта Салават абыйны күрдек. Беренче сорау, ничек син аны үгетләдең әлеге клипта төшергә? Әле кызыклы рольдә. Без аны дөресен әйткәндә бик еш күрмибез андый рольдә. Салават абый белән мунча ярата бит инде, бик мунча ярата. Мунча да күрештек тә, шунда сөйләшеп утырабыз. Җәйгән иде планнарың димитем, шундыйрак планнар Салават абый клип төшерик әле бергәләп. Какой монда инде клип үземә хәбәр 10 ел төшерткән юк бит инде. Баша эндермә әле. Әйдә, дальше инде проблемаларың башлар. Син уйнап әйтәйин Салават абый шулай. Но сиңа отказаться невозможно инде. Давай, качан ниндирәк дип мин аңлаттым да, шулай. Ярар, әйдә, килегез бер көнне дип. Но син булганга гына отказаться итмим инде дип. Бүтән бу җирләрдә катнашмыйм инде мин. Шуннан Салават абыйның кеше клипларында катнашканы юк инде, үз клибында да катнашмый әле ул. Но ризалашты, безгә ризалашты. Хөрмәте зурдыр инде дип ышанып калам инде. Синдәй утны, синдәй шукны булмагандыр күргәнем. Башларымны әйләндердең, җаныма ут үрләдең. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Әйдә, шәп карыйк. Йөзләреңдә кояш микән?
башым микән Кыш чыккан чыпчыгын сөеп Әллә ялгыштым микән Сине күрдем шунда белдем Яратуның чыпчынын Шырык көлеп торган Син кычыткан чыпчыгын Сине күрдем шунда белдем Яратуның чыпчынын Астағафирулла. Көпе күндіз ұялмайша тартып отыра. Ақнұр қамат. Сине күрдем шунда белдем Яратуның чыпчынын Шырык көлеп торган Син кычыткан чыпчыгын Жырлау тапшыру туры трансляция белән алып бармый, туры эфирда түгел, концерт түгел, әйме. Ялгышсаң, туктатып яңадан яздырырга мөмкин. Син моның белән еш кулланасыңмы? Төрле вакытлар була, кай вакытта менә яллар күбрәк булса, тел ачкычлар югалып китә, онтыла. Монда килгәч башын башлаганда бер 2 тапкыр башлыйбыз да, аннан бер киреп киткәч бара инде ул әйбәт кенә. Бетте, катты Рифат. Шулай ахара. Синең тормыш иптәшеңә ничегрәк икән? Диләрә белән мөнәсәбәтләр, артист кешеләрнең бит инде булгалый теге төрле вакытлары. Җаен табырга кирәк артистка. Диләрә синең җайны табамы? Диләрә җайны таба башлады инде килгән хәзер безнең яшәгән әлбәттә без бит сыналу вакытында гына яшибез бит әле шуннан да 3 ел 4 елга якын яшибез инде бергә 4 ел була тләсә. Бу бит әле урыс әйтмешле испытательный срокны гына үтү. Әле бер 10 ел яшәмичедер, бер-береңә аңлап та, бер-береңнең сырына да кереп бетеп булмыйдыр. Менә 15-20 ел, 30 ел яшәгәннән соң инде ул мин аңлыйм дип әйтергә мөмкиндер шушы вакытта. Бу вакытта әле ул үзенә тарта, мин үземә тартам. Әле безнең бергә теге торганда юк дисәң инде. Минем гастрольдә ул бала белән теге кайтабыз да. Миңа язалар: "Эй, Рифат, синең белән күңелледер инде, син бит ха-ха-ха, хи-хи-хи." Теге анда кызлар да язалар инде, теге апалар да: "Эй, сезнең гаиләдәге күңелледер инде, гел анекдот да, гел шаяру да, гел мәзәктер инде, гел сикереп, гел җырлап." Менә киресенчә. Диләрәгә дә шулай язалар: "Эй, сиңа теге урыс әйтмешле повезло инде, менә бик рәхәт, бик." Безнең идә алай түгел. Безнең идә башка төрлерәк, мин үзем дә башка төрлерәк. Мин сәхнәдәге образ ул шундый образдыр инде. Теге шаярам, күләм, мин урамга чыккачында, мин урамга чыгу белән идән чыгып китү белән мин Рифат Зарипов шикелле. Идә инде мин тыныч, мин уйланам, утырам. Миңа нәрсәләр әйтсәләр дә мин шулайдыр. Менә үз уйларым, менә шушы әйбер дә мин баштан да чыкмый, уйдан да китмей ул ниндидер теге кирип китәсең шушы уй буена. Менә шул табаның әйткән инде 24 сәгать буе шушы эшләргә тиешсең, 25 сәгать. Менә һаман шул уйлар, һаман шул ниләр. Ул ял итәргә дә барасың, бирок ял итеп ятасың, уйлыйсың: монсы булды, тегесен эшләргә икән. Ул миңа түгел, бөтен кеше дә үз эшен шулай уйлый инде. Мин шушы иҗат мөһим дип әйтүем инде. Диләрә көнләшә микән? Андый әйберләр бармы сездә? Әйтеп узганыңча, әле яшь гаилә. Яшь гаилә, Диләрә үзе дә яшь бит әле, менә быел юбилей гына була, 25 яшь кенә тула бит әле. Баштан көнләшәдер инде. Беренче яши башлаганда бар иде андый бер нигә алар сиңа яза, нигә шулай итәсең, нигә булай итәсең. Әле син җавап та язасың әле дип. Ничек инде без бит инде шушы тамашачылар белән аралашырга тиеш. Аңлады инде, бик яхшы аңлый. Мин бит инде кызлар белән аерым теге мәхәббәт темасын язып ятмыйм. Теге син мине яратасыңмы, мин сине яратам. Әйдә күрешик әле, әйдә мин андый уйлар түгел, андый язышу түгел. Бу әлбәттә Рифат менә концертыгызны карадык әле, шулай булды, булай булды. Бу җыр ошады, теге җыр ошамады. Менә булай. Мин шуларга җавап язам. Рәхмәт бик зур. Үз фикеремне аларга рәхмәт әйтәм. Шушындый аралашу бара. Теге любовный түгел. Аңлашылды. Ничегрәк хәл итә идегез аны? Мин әле үзем күз алдыма китерә алмыйм, чөнки әле мин гаиләле түгел. Менә тормыш иптәшең кайный башлады, кызды ди. Дамир менә төрле гаиләдә төрлечәдер инде. Хатын кызды икән, теге әйтәләр, сыер дуласа аттан да хужы дип әйме. Шуңа күрә бәлки шулайдыр. Дулатырлык вакытына җиткерергә түгел инде хатынны. Һәркем хатын урынын белергә тиеш инде, ир урынын белергә тиеш дип улай берне ират кеше урынына куя инде. Тиеш дип аны беркем дә тиеш түгел. Хатынның да хуҗа буласы килә инде, синең дә хуҗасы, ирнең дә хуҗа буласы килә.
хатының бер гаиләдә тәрбияләнгән, бер законнар белән, син бер гаиләдә бер законнар белән тәрбияләнгән. Именно шушы гаилә кушыла да, син үзеңчә эшлисең. Юк, бездә менә булай әйтәләр дисең. Юк, айлар дип, сезнеке дөрес түгел, менә бездә шулай әйтәләр, менә безнеке дөрес. Менә монда уже синең үзеңнең гаиләңнең законнары туа башлый инде. Менә бездә шулай, бездә булай, менә мин шулай әйтәм, син шулай. Сиңа шулай әйтергә туры килде. Миңа шулай әйтергә туры килде, шулай булды. Шулай бер ел бергә яшәгәннән соң, теге аңлашылмаушылыклар булганнан соң, инде хәзер һәрбер безнең теге правиласы, законы бар. У законнарны белә, диләре, бик яхшы аңлый һәм кабулда итә. Латыповлар гаиләсе 100% әзер, киемнәр әзер, макияж бөтен әйбер әзер. Күңел әзер микән? Хис тойгылар ничегрәк? Күңел әзер, күңел инде күптән әзер. Бәйрәм монда бит. Дулкынлану хиссе сездә юктыр, әйме? Ләкин кызларыгызда, Илнара белән Динарада бар микән ала? Юк, дулкынлану хисе бердә юк, чөнки без кичкенә вакыттан үк әтәни белән гастрольләрдә җырдык. Шуңа күрә безгә бу шундый ук эш. Динапа, Динара, Ленара, Илнара, әйме, ничек айырасыз аларны? Ничегрәк икән ул? Характер буенчамы яисә тышкы кыяфәткәме? Миңа мәсәлән авыррак туры килә. Алар әле кичкенә чакта бөтенләй дә ошаганнар иде. Бөтенләй аларның бер җирдә мине бар иде берсенең. Без шуны карыйдыр иде кичкенә вакытларда. Киенеп куйсалар, танып булмыйдыр. Барыбер яни таный инде үзең баласы. Хәзердә кай вакыт танымыйсыз? Хәзердә кай вакыт танымыйлар? Минем уйлавымча, сез беләсездер инде, Татмусту телеканалында җырлау тапшыру иң рейтинглы. Сез әлеге тапшыруны шулай карап барасыз микән, кызыксынасыз микән? Әйе, идә булганда карарга тырышабыз. Кайчагында теге катнашучылар белән ниндидер сорауларны белмәсәләр, хәтта алар өчен кайгыра башлыйсың, инде тирләп чыгасың, эх дип. Кызлар бигрәк яраталар карарга ул тапшыруны. Алар алып баручыдан тора. Рифатны яратабыз, чөнки күңелле алып бара. Әйе, алып баручыдан тора. Мин үзем шимбә көнне кич белән һәр атна сайын кабызам телевизорны карыйм. Шул катнашучыларга кушылып җырлыйм. Үземчә булышам аларга. Миңа бу программа бик ошый. Менә төшерү процессында нәрсәсе кызык? Нинди моментлары? Аның бит 4 бүлеге бар. Барыбер сиңа якын бүлеге бардыр инде. Миңа якын бүлеге икенче өлеш җырлар тыңлау. Анда һәрбер уенчыга өчәр җыр яңгырый, шуны тыңлап, кем башкарылган һәм җырның исемен әйтергә кирәк. Кай вакытта шундый җип-җиңел, шундый гап-гади халкыбызның күңелләренә кереп урнашкан безнең халык җырлары, ретро җырлар. Менә аны инде урыста белә торган җырларны кайбер татар яшь егетләр, кызлар бер дә ишкән юк дип утыру, менә салкын су белән куйган шикелле булып китә инде. Әле алар институтта укыйлар җырчы булырга. Менә шул папка белән шул популяр җырларны белмичә куялар да, шундый әйләнчек булып китәм дитәм. Estağfurullah, bizim ülke tamaşaçılar karab otura. Ülkem tamaşaçılar da itedir indi. Şunu da bilmeyler indi. Şundan kay vaqtda şunday gap-gadi jırlar sınavlar bular. Şularga da cevap bere almagaч әзгенә абиттарак булып китә. Ошаган кешегә бераз ярдәм итеп җибәрәсеңме? Ничек булса якыннан гына яисә кылагына булгалыймы? Ошаган кешедән түгел, миннән дә карап торалар. Монда бит яшерен батырны әйбер түгел. Монда 6 яклап 6 камера эшләп тора. Мин аларны һәрберсенә теге ниндидер әзме күпме ул бит була кай вакытта чыннан да менә минем үземнән дә рискы гына сорасалар, менә бу җыр кемнеке дип. Мин аны онытып та белсәң дә онытып җиб, белгәнеңне онытасың кай вакытта. Менә андый вакытта кешене күрәм икән, ул менә белә инде ул аны менә кинәт кенә сорагач онытып җибәргән аңлыйм да булыша башлыйм. Ул шушы районныкы, ул моннан, аның әтисе дә баянист дигәч, точно бит инде дип әйтеп куялар җавабын. Алар аны белә. Әмма ләкин теге була бит мәхмәт телешендә дибез. Шушы әйбер теге әйтелмичә кала, белгәнем белән бит мин аның. Шуңа күрә шул вакытта ярдәм итәм инде. Рифат, синең белән аралашканда инде сизелә, син һәр вакытта да шундый позитив, ачык күңелле. Ләкин синең төрле вакытлар була бит инде. Эштә әллә нәрсәләр кайный, ләкин син маска кигән кебек буламы менә шундый? Синең маска кигән чаклар еш буламы? Маска кию инде ул кыланудыр инде аның. Маска кигән юк, әмма ләкин образ үзгәргәне бар. Чыннан да ул бит ничек кенә эшеңнән бөтенләй юк теге начар уйлыйсың
икән, аны тышыңда яшереп булмый бит инде. Ул тышыңа да чыга, йөзеңә дә чыга, аны бер яшереп булмый. Менә хәзерге йөз менә иртәнгә як, мин иртән бер дә торырга яратмыйм инде. Минем өчен иртә ул 12ләр, сәгать 1ләр инде. Мин шул вакытта уянам. Ятам төнге 3тә 4тә. Менә сәгать 9да сөйләшеп утырабыз бит. Менә нинди минем бит инде эчке организм йоклап тора. Мин үземгә сөйләшеп утырам. Төрле вакытлар була инде. Гел елмайып көлеп бере булмый. Лилия, сездән сорыйсым килә. Бүгенге тапшыруда безнең артистлар катнаша. Алар белән бүген җиңелрәкме гади катнашучыларга караганда? Тапшыру баштан кына китте. Рафаэль абый да Динә апа да бик җиңел кешеләр. Миңа калсам да бер сулышта без хәзер әйбәт кенә эшләп чыгарбыз. Төрлечә була. Ул кешенең ни дәрәҗәдә ачык булуына. Әгәр дә кеше ачылып рәхәтләнеп аралашырга яратса, аның белән җиңелрәк төшерү процессы. Әгәр дә ул тыйнаграк булса инде, уялыбрак утырса, аның белән катлаулырак, ләкин бу кызыграк я булмаса, күңелсезрәк дигән сүз түгел. Эшләү темпы гына бүтәнчә. Рифат үзен 100%-га чыгарып бирәме? 100%-ка. Бер сүз әйтеп булмый. Рифатка нинди планка куясың име? Ул шуны үтәй 100%-ка һәр вакыт. Татарстанда гына түгел, инде чит төбәкләрдә дә йөрисең. Бик актив, хәтта ялгышмасам, бер ай буе чит өлкәдә. Ничегрәк ул бер ай буе гаилә белән күрешмичә тору? Аны октябрьдә шулай узды инде, ноябрьдә шулай бер ай булды, декабрьдә шулай, февраль бер ай буе тулы Башкортстанда йөрибез, март Себер яклары, апрель яңадан Татарстан бер ай инде менә безнең гаилә белән күрешә торган вакыт май, июнь, июль, август и все, калганы гастрольдә үтә. Син хәзерге мизгелдә топ артистлар рәтенә керәсең. Гастрольләр буенча, җырлар буенча. Топ артистлар арасында синең конкуренция сизеләме? Инде мисалга теге аралашканда төрттерүләр буламы? Белмим инде алай теге конкурент дип әйтәсең инде син. Хәзер син әйтерсең инде татар эстрадасында андый әйбер юк дип, ләкин андый әйбер бар икән беләбез. Юк дип әйтмим инде, бардыр нишлә булмасын инде. Кешенең үзеннән тора бит инде ул. Менә әгәр син кешегә көнләшеп карыйсың икән, менә ай шулай бу шир. Әгәр синең уеңда, башыңда, ишеңдә юк икән кешегә карата, эшли икән, молодец, уңышлар. Сиңа да шундый юк. Әйтәләр, какой привет, такой ответ. Мин шундый девиз белән яшим. Минем бер кемгә карата ачуым да юк. Искә киткән икән кеше, бик югарыда йөри икән. Молодец, шатланам. Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, миңа да шундый үрләр яуларга дип телим. Кем артта калган икән? Аллаһ Тәгалә монарга мөмкинчелек бирсен, шулай ук бер рәттә булса карары. Чөнки безнең татар егетләре, кызлары зур дәрәҗәләр яулап, Рәсәй буйлап гастрольләр куеп, зур дәрәҗәләргә чыгалар икән. Бу безнең телне, бу безнең милләтне күтәрә торган әйберләрнең берсе әзме күпме. Синең татар эстрадасында дусларың бармы? Чын дуслар, менә чын бөтен җаның тәнең белән дус булган кеше. Җаның тәнең белән дус булган кеше, дусның сүзе дә зур сүз бит инде. Дуслар берәү генә буладыр инде. Татар эстрадасындагы җан дустым дип әйтерлек, андый теге җан дустым балачактан бирле килгән дуслар буладыр инде. Андый дустым минем авылда гына. Димәк, барыбер ничек булса да ара бар. Бик якын гаилә эшенә, шәхси эшләргә кертеп бетереп булмый инде барсында. Ну, менә да ничек дип әйтим инде. Менә ике кеше, менә шул бизнес. Икесе дә ипи сата. Ике ипи сатучы. Икесе дә күрешәләр, икесе дә ипи пешерәләр. Берсе әйтә, синең ипиләрең ничек бара? Әйбәт барам. Әйбәт бара, синекләр әйбәт бара. Син ничек пешерәсең? Менә күңелен нигә ачып китеп, менә бит балай, мин бит тегене белештем. Менә шуны истәсәң, шулай тәмле була икән. Булай әйтсәң, тегеләйтә, булай әйтә, шулай күперә, шулай пешә, тәмле булып пешә. Менә шулай әйтәле, сатәле. Син дә шулай сатсаң, әйбәт була бит. Кем шулай сөйләп утыра инде? Тыңлап кына утыра, һәрберсе дә. Артистлар да шулай менә, менә артист бит инде. Шулай сөйләшеп утырган кешегә авылларда да, районнарда да шулай сөйләп утырган кешегә ай артиста инде диләр. Шундай әйтем бармы сездә? Ай артистланма инде диләр, әйме? Менә артистларга хас әйберен шушы. Шулай менә. Кем сиңа эшен күңелен ачып салсын, нинди артист? Татар артисты, рус артисты да, чуваш, мари артисты да сиңа күңелен ачып салмый, беркем дә ачып салмый. Үзеңнең теләкләреңне безнең тамашачыларга җиткерсәң була, әйдә рәхмәт. Барсы да яхшы булсын дигән девиз, чыннан да дөрес девиз. Барсы да яхшы булсын да, булыр да, Алла белсә. Чыннан да һәрберебезнең дә күңеле, уйлары яхшы булса, барсы да яхшы була. Бердән булсак, бергә булсак, чыннан да әйткәнемчә, менә шун нинди генә артист, татар
кызы, татар егете, татарча җырлый, татарча сөйли, татарча сәхнәдә йөри икән. Бу безнең зур уңыш. Шушы тел мәсьәләсе буенча да, милләт мәсьәләсе буенча да эшлик, бергә булыйк, бердәм булыйк. Инде тамашачыларга чыннан да татар концертларына ешрак күбрәк кирәк, аралашып торыйк. Сау сәламәт булыйк, исән-имин булыйк, уйнап, көлеп, җырлап, биеп яшәргә насыйп булсын. Достар, менә шулай итеп инде без бүген җырлау тапшыруында кунактайык. Рифат Зарипов белән аралашып талдык. Төшерү процессында күрдек. Рәхмәт чакыруыңа. Үзегезгә рәхмәт бик зур, безнең белән, сезнең белән бергә без булган өчен. Һәм киләсе очрашуларга сау булыгыз. Пока-пока. Шуның белән татар эстрадасының иң кайнар яңалыкларын туплаган шоу без тапшыруы тәмам. Киләсе атнада сезнең өчен татар шоу бизнесыннан тагын да күбрәк яңалыклар эзләп куярбыз. Әлегә мин, Гүзәл Әхмәдиева, сезнең белән саубулашам. Кышның соңгы көннәре барыбыз өчен дә хәерле булсын. Сау булыгыз. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.